Хәзер игътибарыгызга актуаль әңгәмә сәхифәсен тәкъдим итәбез. Бүген сүз никах турында булыр. Студия кунагы янәдән Россия һәм Татарстан мөслимәләре берлеге рәисе Наилә Җиһаншина бу турыда тәфсилләбрәк сөйләр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Наилә ханым, исәнмесез? Ассаламу алейкум. Никах ул ни дәрәҗәдә четерекле мәсьәлә? Нинди сораулар туа? Никах. Мин әйтердем, никах ул ике кешенең арасында була торган кешеле бәйли торган җепләр. Ир белән хатынны. Менә ул никах була. Инде хәзер безнең бүгенге көндә Рәҗәб ае бара. Рәҗәб аенда бер кичә бар. Рәгаиб кичәсе. Ул шундый кичә безнең сөекле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламның әтисе Габдуллах һәм әнисе Әминә шушы көнне никахлашканнар. Менә ул көн никах көне дип без менә үзебезнең халкыбызга җиткерәсебез килә. Һәм инде никахның әһәмияте, нәрсәгә ул кирәк тормышта. Шул турыда менә сөйләшәсебез килә. Чөнки әлеге яшьләр дөньяви тормышта бит инде күп тә уйламыйлар. Әйдә яшәп карыйк, бер-беребезне белешик, килеп чыгармы, юкмы? Шундый ниятләр белән күрешәләр, танышалар һәм бергә яши башлыйлар. Мин аны хупламыйм. Ник хатын-кызның чәчәк аткан вакыты бар. Ул инде үзен әти-әнисе үстерә, үзен хәзерли гаилә карарга. Ул кияүгә чыгып, балалар тудырасы килә. Менә шундый хыяллар белән үскән кыз баланы ничектер яшәп карап, татып карыйлар да чыгарып аталар шикелле. Менә шундыйрак мәгънәдә аны аңларга була. Һәм инде яшьләр, әгәр дә бер-берегез белән кавышырга телисез икән, никахны укытыгыз. Чөнки никах укыту сезгә бәхет бирә. Сезне якынайта. Ул бит менә күпләр уйлыйлар, без хәзер кавышабыз да, тәннәребез бәйләшә дә, шул җиткән. Ә җаннар турында уйламыйлар. Ә гаилә тотрыклы, гаилә мөхәббәтле була качан җаннар кавыша. Тәннәр генә түгел. Менә шушы җаннарны кавыштыра белергә кирәк. Һәм инде никах уку менә шуңа бер этәргеч була. Бу бит әле бер-береңә карата хөрмәт хисләре дә булуын таләп итә торган никах, әйеме? Әлбәттә. Чөнки син аңа әзерләнәсең. Анда синең әти-әниләрең, кардәшләрең катнаша. Һәм алар инде шул хәтле күп теләкләр телиләр. Мин дә һәр вакытта да никах мәҗлесләрендә әйтәм, сез бу теләкләрне яза барыгыз. Инде күңел төшенкелеклеге булган вакытта сез һәрберсен чыгарып, менә бу апа шулай әйтте, бу абый шулай әйтте, шул теләкләрне укый барыгыз. Һәм инде үзегезнең булган әзмәс генә шундый үпкәләүләрне юкка чыгарыгыз. Менә һәр вакытта да шушы кайф белән, шушы теләкләр белән, шушы менә күтәренке кайфлар белән үзегезнең яшәешне алып барыгыз дип. Һәм никах инде һәр вакытта да аларны менә бер-берсенә якынайта барсын. Никах белән алар саулыклы, бәхетле балалар тудырсын. Үзебезнең милләтебезне саклый торган, милләтебезгә файда китерә торган, милләтебезне үстерә торган шушындый балалар инде шушы никахлардан булсын дип, менә шул ниятләр белән яшибез. Мөслимәләр күп мөрәҗәгать итәләр менә шушы никах мәсьәләсендәге сораулар белән. Әлбәттә, хатын-кызлар күбрәк сорау бирә. Чөнки ул никахта мин ни эшләргә тиеш, ничегрәк үземне тотарга тиеш дип, нинди кием алырга дип, хәтта шул сораулар да туа. Шуңа күрә алай кызыксынучы була икән безгә әлбәттә ул күңелле. Иратларда без инде менә элеккедән килде бит инде ир дә хатын да гаиләдә бер тигез булырга тиеш дигән фикер белән бит яшәеш бар да. Әмма ләкин алай була алмый. Өйдә кемдер хуҗа булырга тиеш. Ул бит инде карапка утырсаң да, ул карапның инде син дә мин дә хуҗасы булсаң, ул кая барыр икән ул карап белмисең бит инде. Ә бер хуҗа булганда ул дөрес курсын ала. Менә шуңа күрә инде иратлар белән дә әйтәбез, хуҗа булырга әзер бул, чөнки ул көчле зат. Инде хатын-кыз әзрәк көчле булса да, хатын-кызга әйтәбез, син яшер. Тыйнаграк бул. Инде карапның компасы синдә булса да, бер аны рульгә бастыр. Рульне ул тотып барсын. Менә шулай булса да әйбәт бит инде. Чөнки ул иратка күңелле, ул инде үзен көчле зат дип алып бара. Менә шулай булса иде безнең күп гаиләләр менә тотрыклы булып, аерылышуларның саны кимер иде.
Һәм инде балалар әтиәни белән тәрбияләнсен өчен менә бу бөтен теләкләрнең мәгънәсе шунда. Никах укыган вакыттан инде булса кагыйдәләр сиңа әйтәләр, әйме үгет нәсихәт бирәләр, бик мөһим бит инде әйме яшь парлар өчен. Бик мөһим, чөнки әлбәттә аларның һәрберсен истә калдырырга кирәк һәм шушы шартларны уйлап яшәргә кирәк. Миңа бит шулай әйттеләр. Тукта, синең анда ниндидер килешми торган сораулар туа икән, бер-береңне аңламыйсың икән. Сен шуларны искә төшер. Менә шунда амбицияларны әзрәк төшереп, инде килешү юллары бик тиз калкып чыга. Һәм сезнең арада проблемалар күперми, юкка чыга, алары да юкка чыга. Менә шулай булгач бит инде безнең гаиләләр матур гына яшәсеннәр. Матур булсын тормышлары, инде парлы булсын һәр бәндә. Һәм беләсезме, кеше кайчан әзерлек белән никахка керә, гаилә кора, алар әйбәт яшиләр. Аерылышучыларның саны да кими. Менә шуңа без инде шул статистиканы үзләштереп бик рәхәтлек бирә җанга. Менә шулай булса иде дип. Рәхмәт сезгә эчтәлекле җавапларыгыз өчен. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт.